بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namaz ol, dersin aytkanda biz mine Ramazan ayına kirgende söyledik indi şu taravih namazı turunda. Namaz ol gıybedet. Namaz ol Allah qarşında basıp turu. En mühim mine mında ihtibarga layıqlı aybir ol da bulsa Qur'anni ko'p muquğuna tugil. En birinchi mine namazının жеріне жеткіріп башқару. Бик тиз булырга тиеш түгел. Яттында турдым булырга тиеш түгел. Тизрәк кутулыйм әле бу намаздан дип әйтергә тиеш түгел. Коръәнне син күпме укуны шуның белән җиңеллек тудыра аласың. Менә халыкка җиңелрәк булсын, әзрәк укыйсың. Әмма ләкин тизәйтү ул җиңеллек түгел. Тизлек шамалы булырга тиеш. Җиренә җиткән булырга тиеш һәм сыйфатлы булырга тиеш. Ә инде менә җиңеллек тудырга теләсәң, ул вакытта инде киметәсең. Менә аятларның озынлыкларын киметәсең, 3 аят укыйсың, кыска сүрәләр белән башкарасың мәсәлән, халыкка җиңел булсын өчен. Әмма ләкин ул ниндидер зур тизлектә булырга тиеш түгел. Чөнки тиз башкарган намаз ул мәкрух санала бармыр. Алимлар китапларында аны мәкрух дип әйтәләр. Ягъни хупланмый торган гамәл. Хәерле булмый торган, хәерсез дип әйтергә була. Әйе. Шуңа күрә менә җиренә җиткереп намазны укырга кирәк. Һәм инде без инде үзебезнең мәчеттә халыкны әзерлибез дә. Һәм инде иң беренче чиратта без олы кешеләргә игътибар итәбез. Башта аңлату эшләрен алып бардым. Хәзер инде алар үзләре канәгать, үзләре риза. Һәм без инде әлхәмдүлилләh менә 4нче ел рәттән Коръәнне хатым кылабыз, ягъни Коръәнне укып чыгабыз. Менә бу Рамазанда дагы Коръәндә 2 хатым кылдык. Берсе көндез укып чыктык, берсе таравих намазында укып чыктык. Аллаһу Тәала кабул итсен. Һәм моңар халык ияләнде, һәм ул киресенчә аны көтә. Чөнки Коръән хатым кылганда дугалар кабул була. Шулар өмет итә. Шуңа күрә һәр мәхәллә инде үзе бу мәсьәләне хәл итә. Инде шуны уйлап имам кеше сойлый инде менә. Кайсы Коръән хафизны чакырырга, ул ничегрәк укыячагын, ул вакытта инде имамның вазифасы, мәсәлән, кайбер вакытта киңәш тәгән әйтәсен. Моны шулайрак эшләле, монда тизрәк ука әле, теге сузыбрак укып китсә, мисалы өчен Коръәнне бәлки әзрәк тизрәк укымыйсыңмы дип киңәш итәсен. Әгәр дә бик тиз укыса, аңлашылмаулык дәрәҗәдә бәлки әкренрәк укы дип тәгән имам кеше инде бу әйберләргә игътибар итәргә тиешле, һәм үзенең киңәшен таравих намазларын укытучыларга әйтергә тиеш була инде. Таравих намазын алып бара торган имам, ул ничә яшьтән кереш ала бу хезмәткә? Кайбер урыннарда яшь балалардан укыталар, менә таравих намазын уздыралар. Ул яттан белә торган хафиз булырга тиеш бит инде, әйме? Таравих намазын алып бара торган кеше әгәр дә Коръәнне хатым кылса. Әйе, Коръәнне хатым кылучы ул гадәттә яттан белә һәм Коръәнне яттан укый. Әмма ләкин менә балалар турында килгәндә, ничә яшьтән укырга ярый, безнең мәсхаб китапларында балигъ булырга дип әйтелә. Ягъни балагатка ирешкән бала ул имам була ала. Ләкин кайбер фәтва китапларында уканым бар. Безнең мәсхаб фәтваларында алар әйтәләр, таравих намазларында 10 яшьлек булса даган дигән фикерләре бар. Бу нәфил намаз бит инде, таравих намаз асылда сөннәт намаз, теге фарыз намаз түгел. Шуңа күрә таравих намазларында 10 яшьлек бала дагын укыса дөрес дигән фәтваларны укыганым бар. Шуңа күрә шикләнмәсеннәр кешеләр. Иншалла намаздан китә. Чынлап та кайбер мәчетләрдә 12-13 яшьлек балалар дагын укыткан чираклар бар. Бу инде әлхәмдүлилләh Аллаһның зур нигъмәте. Кешегә яшь чагында шундый Коръәнне ятлап чыгу мөмкинчелеге биргән икән, зур нигъмәт. Һәм бу элек-электән килгән гадәт. Гадәттә менә сабый бала ул Коръәнне ятлап чыга икән, ул инде иң беренче имтиханы аның таравих намазы. Менә әгәр дәгән ул карамыйча таравих намазын укытала икән, аның инде ятлавы яхшы, һәм бу гадәттә аның гомере буе сакланып калачак Алла бирсә. Кеше телиме-теләми барбыр ялгыша. Артка рәттән кемдер әйтеп тора, тикшереп бара Коръәнне Кәримнән әйме. Менә бусы да аның кабул ителгән әйберме, рөхсәт ителгән әйберме? Чөнки кайбер кешеләрнең күңелендә ниндидер бер канәгатьсезлек хисе уяна башлый. Киресенчә горурланып утырырга кирәк, сокланып утырырга, басып торырга кирәк, әйме? Әйтик, Коръән укылганда, яттан укылганда шул хәтле Коръәни Кәрим китабы бер кешенең башына сыйып бетсен әле, ул бит гаҗәп дәрәҗәдә зур нигъмәт. Әйе, монда инде имам кеше үзе гадәттә әйтә, карап бар дип, чөнки курка ялгышырга, чөнки менә Коръәнне теге бер кеше дә әйтеп җибәрмәсә, һәм арттагы кеше Коръәнне яттан белмәсә, гадәттә кайбер мәчетләрдә булырга мөмкин 2 Коръән хафиз. Карап та бармый, үзе яттан белгәч, ул аны төзәтеп җибәрә. Әмма ләкин инде андый
очрак юк икән һәм күп очракта шулай. Гадәттә бер Коръән хафиз ахырда аның арттагылары Коръәнне яттан белмиләр. Ул кешегә инде рөхсәт ителә карап барага. Ләкин инде ул тырыша анда күп хәрәкәт ясамаска, хаталы җирне генә төзәтеп җибәрергә тырыша инде. Менә Коръәнне монда бит инде яттан сөйләгәндә хаталанса тагы да зуррак хата китә, шуңа күрә инде алар тырышалар. Әмма ләкин Коръән хафизлар тырышырга тиешләр инде ялгышмаска. Ялгышмыйча уку дәрәҗәсенә җиткереп ятларга Коръәни Кәримне. Әйе, аны да хәтта менә Коръән хафизлар дагы әйтәләр, менә әгәр дә син ди ияләшсәң, сине артында кеше карап бара дип. Әнә безнең дәген үзебезнең мәчеттә укыган Коръән хафиз әйтә, мин ди үземнең илемдә ди бер кеше карап бармый ди. Шуңа халык җитди әзерләнә идем дип әйтә. Ә хәзер монда килгәч ди, карап баручылар булгач ди, инде әзрәк Җиңелчә карый. Икенче яктан, аннары бик зур җаваплылык, чыннан да, менә без җатлаган сүрәләр бар. Менә ничек кенә яхшы беләм дисәм дә, кайбер урында менә авыр урыннары бар бит. Аны үтеп киттем, Аллага шөкер дип эштән башка уй керә, Аллага шөкер бу төшен үтеп киттем, башка җирдә җалгышмыймын дисең, иң җиңел урында җалгышып китәсең. Менә хикмәт бит ул. Әйе, ансы да бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмдән ялгышкан. Пәйгамбәрбезнең ялгышуы нәрсәдә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгалә аны күрсәтә. Менә нишләргә кирәк икән? Алай була ялгыша калсан, нишләргә кирәк икән дигән әйберне әйтә. Шуңа Пәйгамбәрбез әйтә, ник миңа әйтмәдегез дип әйтә. Әйтеп җибәрмәдегез ди мин ялгышкач ди. Менә бу инде дәлил булып тора. Әгәр дә имам ялгыша калса, арттагы кеше әйтеп җибәрә. Менә без инде мәчетләребездә үзебезнең балаларыбызны Коръән ятлатырга тырышырга тиешлебез. Әле безнең менә үзебезнең татар егетләре арасыннан Коръәнне ятлап чыгучылар менә безнең үзебезнең балаларыбыз Коръәнне ятлап чыкса иде, аларны өндәсәк идек, Коръән белән күбрәк шөгыльләнергә, чөнки Коръәндә бәрәкәт бар, Аллаһның рәхмәте бар. Һәм инде менә Ракиб абый, без бит инде бүген бәйрәм көнне сөйләшәбез. Рамазан ае үтеп китте, әмма ләкин Рамазаннан соң нәрсә? Рамазаннан соң нинди гамәлләр безне көтә? Рамазаннан соң без нишләргә тиешлебез? Тапшыруларда күп сөйләдек. Рамазан ул безнең өчен бер мәдрәсә булып тора. Рамазан ул безнең өчен бер көч җыятыган бер тукталыш булып тора. Ягъни без менә шушы тукталышка килеп кердек, һәм шунда без менә үзебезгә рухи азык җыйдык. Яңадан бер еллык сәфәргә Аллаһ Тәгалә кемгә гомер бирә. Яңадан без менә шушы рухи азыкны җыйдык һәм яңадан юлга чыгып китәбез. Менә инде гаит булгач, инде Шәввал ае башлана. Шәввал ае башлана, Рамазан ае бетте дигәнне аңлата. Шулай булгач без ничек итеп дәвам итәргә тиешлебез? Үзебездә нинди үзгәрешләр булырга тиеш, яки үзебезне ничек шушы Рамазандагы булган халәтне сакларга, нинди гамәлләр кылырга, яки безне Рамазан ае нәрсәгә өйрәтте? Менә шушының турында да бер-ике сүз әйтеп китәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, уразага тиң гыйбадат юк дип әйтә. Берәү сорагач, нинди гыйбадат кылым дип әйткәч, ураза тот дип әйтә. Чөнки ураза тоту ул синең ихласлыгыңны күрсәтә. Рамазан ае биткәч, безнең нәфил уразалар бар. Шәввал аенда 6 көн ураза бар. Ул Рамазанның сөннәте шикелле. Өйлә намазының алдында сөннәте бар, һәм артында сөннәте бар бит. Шуның шикелле Шәввал аедагын ул аның сөннәте шикелле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кем Рамазан аенда ураза тота, аннары 6 көн Шәввал аенда ураза тотса, 1 ел ураза тоткан шикелле савап ала дип әйтә. Чөнки Рамазан аенда гыйбадат 30 көн. 29 көн булса да 30 көн шикелле языла. Ә бер көнгә бер изгелеккә 10 савап. 300 көн һәм инде 6 көн 360 көн ураза тоткан шикелле савап ала. Шуңа күрә мөселман кеше тырышсын. Булдыра ала икән, әлбәттә, хәзер инде ул безгә мәшәкатьле. Хәзер инде ул безгә авыррак. Чөнки җәйнең иң кыска төннәре, иң озын көннәре, әмма ләкин барыбер менә шушы Рамазандагы алган чыныгу белән без инде дәвам итә алабыз. Әгәр дәген кеше менә чынлап та уйлый икән һәм я Раббым насыйп ит шушы көннәрдә дә ураза тотырга ярдәм ит дип әйтә икән, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтәчәк. Әмма ләкин кайбер кешеләр сорыйлар, ничек итеп тотырга? Рәттән тотыргамы? Яки, мәсәлән, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрне тотыргамы? Моның тәртибе булай. Рәттән тотсам дагын була, аерып тотсам дагын була. Яки дүшәмбе көнне, яки пәнҗешәмбе көннәрне тотсам була, ләкин моны ният кылырга кирәк Шәввалның 6 көне дип. Шәввалның 6 көне дип ниятләргә кирәк. Аннары сорау туырга мөмкин, кемнең казасы калган. Менә мәсәлән, хатын-кызларның бит инде кайбер көннәрне калдыралар, күрем килү сәбәпле, яки авыру кеше,
Рамазан айында авырды, 1-2 көн авырды, казасы калды. Бу кешегә нәрсә хәерлерәк? Башта каза кылыргамы, аннары Шәввалне тотаргамы? Әйе, әлбәттә, иң беренче казаны кылу хәерлерәк. Каза уразасын тотып бетер, аннары булдыралсын 6 көн, Шәввал айында 6 көн тотарсын. Ләкин инде әгәр дәген ул көннәр күп икән, мәсәлән, бер 10 көн каза кылырга, һәм аның тотарга мәшәкате зур икән инде, кайбер галимнәр рөхсәт итә, Шәввалны башта тота, аннары каза кыла елда урында, 2нче Рамазанга хәтлек. Ләкин киңәш итер идем, андый чиракта әгәр дәген кешенең казасы калган икән, андый кешеләргә киңәш итер идем, иң беренче казаны кылырга. Иң яхшысы дияргә Әйе, кирәк. иң яхшысы, чөнки безгә каза ул фарыз. Өстән ул бер бурыч булып тора. Шуңа күрә иң беренче казанны тотып бетер. Аннары Аллаһ насыйп итә икән Шәввалны тотарга. Әлхәмдүлилләh. Тота алмыйсың икән, әлхәмдүлилләh шулай ук. Чөнки каза ул улы фарыз, һәм аны кеше каза кылырга тиеш. Һәм менә тагы бер мәсьәләгә игътибар итәм. Менә безгә бит инде Рамазан айында ният аны хәтлек мөһим түгел иде. Чөнки Рамазан ае ул ураза. Ният ул хәтта көндезгә хәтлек, мәсәлән, сәгать 11ләргә хәтлектәге ниятләсән, безнең мәсхәб буенча ярый иде. Ләкин каза уразасында анда инде кеше ният кылырга тиеш кичтән үк. Менә кичтән үк ниятләп куясын. Менә мин иртәгә яки сәхәр ашаганда мәсәлән, инде казаны тотам. Менә минем калган 2 көнемнең берсен тотам, аннары 2нче көнен шулай итеп ниятләп тотасың. Чөнки менә кайбер кеше нәфил уразада бит ярый, иртә белән торып киттен, инде сәхәр вакыты үткән, иртәнге намазны укыдың, кара минем ашыйсы килмәй, ураза тотыйм әле дип ниятләп куясың. Бу нәфил уразада ярый. Әмма ләкин әгәр дә ул каза ураза икән, аны инде кичтән үк син ниятләргә тиеш. Ягъни синең беренче минуттан ук инде ул каза дип башланып китергә тиеш. Менә шушы әйбергә дәген игътибар итәргә кирәк, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең хадисе бар. Кем кичтән ниятләми, шуның уразасы камил түгел дигән хадис бар инде. Ураза булып бара, әмма ләкин камиллеге юк. Бу Рамазан өчен инде. Рамазанда кичтән ниятләү саваплырак, ләкин көндездә ниятләргә ярый безнең мәсхәб буенча. Чөнки Рамазан Тегендә онытып калдырсаң. Әйе, мәсәлән, ниятләми калсан алай булай, көндездәге ниятләргә ярый. Чөнки Рамазан ул анда бүтән гыйбадәт кылынмый. Ул ураза өчен. Шуңа күрә шулай дип әйтелә. Әмма ләкин башка көннәрдә анда безнең төрле ниятләр кылып була. Шул сәбәпле син инде кичтән ниятләргә тиеш буласың. Хәзрәт, безнең халык бер әйберне югалта бара. Ни кызганыч, менә ул югала. Безнең халык дигәндә мин инде татарларны гына әйтмим, бөтен милләтләрдә шулай ул. Менә элек кунакка йөрү бар иде. Шәһәрләрдән кунакка берәр атнага гаиләләре белән кайта торганнар иде авылга. Йорттан йортка әле кунак кабул итү була торган иде. Ни кызганыч, хәзер андый нәрсә юк. Хәзер инде туганнар да аз йөрүшә. Хәзер инде бөтенесен телефон алыштыра. Хәзер инде туганнар телефон аша да 1 минуттан 2 минуттан артык сөйләшә алмыйлар, сүзләре бетә. Әнә SMS белән 3-4 сүз җибәрәләр дә шуның белән бөтен туганлык җепселләре ныгытылды дип. Гомумән аның күңелендә шундый уй инде. Хәлем белдем, булды, Аллаһка шөкер дип. Менә шин мәгънәсендә ислам шушы мәсьәләгә ничек карый һәм ислам дөньясында да шушындый ук хәл күзәтеләме ул? Әлбәттә, ислам дине безне карый шушы менә туганлык җепләрен ныгытуга инде. Һәм ул күбрәк менә шушы бәйрәм көннәрендә ул сизелергә тиеш. Чөнки шатлыклы көн, бәйрәм көн. Монда туганнарым белән шатланмый, кем белән шатланасың? Шуңа күрә менә гарәп илләрендә аларда инде гадәт ул көнне туганнар белән йөрүшү инде. Хәтта шуңар менә бездә бит инде асылда гаит 1 көн. Ләкин галимнәр киңәш итәләр 3 көн ураза тотмаска. 3 көннән соң гына уразаны тота башларга киңәш итәләр. Ни өчен? Хәтта казан калса да. Әйе, чөнки менә бәйрәм булсын өчен. Гадәттә 1-2-3 көн дуслар килә, туганнар килә. Туганнарны йөреп бетереп булмый. Әйе, бер-берсенә йөрүшәләр. Әгәр дә кеше инде ураза булса, ул инде кунакта каршы ала алмый. 1-2-3 көн буе бәйрәм итсеннәр, бер-берсе белән хәл белешсеннәр, аралашсыннар, бер-берсенә кунакка килсеннәр. Менә шушындый мәгънәне күз алдында тотып әйтәләр. Асылда гаит көнне ураза тотмыйсың, гаитне бөтен кеше белән үткәрәсең, аннары 2нче көн ураза тотсаң ярый сиңа. Дин буенча рөхсәт ителә. Ләкин әйткәнемчә, менә бу 3 көн ул шул исәптән карап әйтелгән галимнәр. Инде Корбан гаитендә анда инде 3 көн ярамый. Корбан гаитендә анда Корбан бәйрәме, аннары 3 көн рәттән ансы ураза тотарга ярамый. Анда Пәйгамбәрбез тыйды. Ләкин менә бу ураза гаитендә анда бер генә көн бәйрәм, аннары инде Шәввал уразасын тотсам була. Ләкин менә мин әйткәнемчә, әгәр дәген син кунаклар
каршы аласың икән, кунакка йөрисең икән, ул саваплы. Һәм монда синең урза тотмавың хәерлерәк тәген. Ислам дөньясында ул әлбәттә укыган җиремдә иптәшләрем белән аралашканда алар сөйлиләр иде. Менә бездә гадәттә менә ул көнне алар гаилә белән җыелалар инде. Туганнар бергә җыела һәм бергә бәйрәм итәләр ул көнне. Безнең динебез дөресен әйткәндә ниндидер бер шик куймаган. Туганлык җипләрен ныгыту ул нинди микъдарда икәнен шикле юк. Ләкин аның бар гырыфка кайта дигән сүзе бар. Менә мәсәлән сез әйтмешли, телефоннан сөйләшеп хәлен белде, котлады, яки барып килү, менә халыкта киң икән, мәсәлән, бәйрәм көнне бер-берсенә кирип чыгып, чәй ичеп чыгу халыкта таралган икән, менә бу туганлык җипләрен ныгыту була. Әгәр дә инде телефон белән котлау халыкта инде шул хәзер гадәткә кергән икән, шулай эшләсә дә инде ул бер караганда үтәгән булып саный. Ләкин динебез каршы, әгәр дәген туганнар мәсәлән бер-берсен инкар итсәләр, хәлен дә белмәсәләр, хәтта бәйрәмдә дәген бер-берсе белән аралашмасалар, менә монда инде динебез әлбәттә катгый рәвештә каршы һәм бу инде туганлык җипләрен үзүгә китерә торган әйберләр һәм тыелган гамәл булып тора. Шуңа күрә, әгәр дәген туганнар бер-берсен бәйрәмдә дәген котламасалар, бер-берсе белән бәйрәмдә дәген аралашмасалар, бу инде дөрес әйбер булып тормый. Туган икән, инде исемеска белән генә чикләшергә кирәк түгел. Үзебезнең гаиләдәге инде туганнар гадәттә бер-беребезне котлыйбыз инде. Мин мәсәлән читтә укыганда дагы инде ул гаит көнне көтеп ала идек, гаит намазы бетүгә, әниемә шалтырата идем, хәлләрен белешә идек инде. Сеңлем дәген шулай ук бер-беребезнең хәлен белешәбез. Һәм инде Сеңлегез Сауд Гарәбстанында. Әлхәмдүлилләх, ул инде безнең магистратурада укый. Әлхәмдүлилләх, менә ул инде хәзер минем шикелле инде мәсәлән һәрберебезнең хәлен белә, шушы бәйрәм белән котлый. Аннары үзебезнең менә якын туганнар белән шул бер-беребезне котлап сөйләшәбез инде. Ләкин чынлап та дөресен әйтәм инде, ул мәсәлән теге бөтенебездәге бергә җыелу һәрвакытта туры килми инде. Чөнки менә һәрберебез үзенең вазифасында, үзенең эшендә, ул инде менә һәрберебез гаилә белән җыелу ул туры килми, ләкин инде үзебез барбер елга бер булсын инде вакыт табып бергә барбер менә сеңлебез кайткан вакытта бергәләшеп, җыелып, андый гамәлне башкарырга тырышабыз, Аллаһ Тәала кабул итсен. Һәм инде монда иң кимендә бер-беребезне менә телефон аша бер-беребезне котлау тиешле. Һәм инде мин үзем әгәр дәген инде авылга кайтсам, инде туганнарны йөреп чыгарга тырышам инде. Менә шушы мөмкинчелек булганда, бәйрәм көн буламы ул, бәйрәм көн булмыймы ул, ләкин барбырсына һәрберсенә кирип, хәлләрен белеп, бер чинак чәй ичеп чыгу ул инде безнең бер гадәт булып тора инде. Гаҗәп дәрәҗәдә гыйлемле кешесез һәм менә сезнең энегез дә гыйлемле. Мин анда белем алдым. Ислам кабул ителүнең 1000 еллык мәдрәсәсендә Рамил хәзрәттән. Рамил хәзрәт гаҗәп дәрәҗәдә кызыклы, матур иттереп лекцияләрен укый торган хәзрәти ул, без зиярата торган хәзрәти. Әтиегез сезне шушы юлга бастырган, шушы юл буенча алып барган. Ул сезнең өчен нинди кеше бүген? Әниебез безне тудырды һәм бу дөньяга килергә сәбәпче булса, әмма ләкин әтиебез безгә инде дингә басырга сәбәпче булды. Аллаһ Тәала иң беренче әтиебезгә күңеленә менә шушы дингә килүне салды, үзе дингә басты, һәм ул инде бөтен көчен куйды. Менә без 3 малай һәм 1 кыз безне диндә итеп үстерергә. Аңар җиңел булмады, әлбәттә. Инде ул вакытта без дә үсеп җитеп килгән егетләр идек, 90нчы еллар. Ләкин әтиебез безне менә каты булды, шушыны аңлады һәм дингә килүнең әһәмиятен һәм безне динле булуыбызны өчен тырышты. Һәм хәзерге көндә дә без аңар менә рәхмәтлебез әниебез өчен. Әниебезгә шушы әни буларак әтиебезгә менә шушы динне безгә күрсәтүче булган, Аллаһ Тәаләгә юлны күрсәтүче булган. Шуннан нык бастыручы. Шушында хәтта ул менә әтиебезнең шундый бер матур гадәте булды, безне өйләндергәндә һәрберебезгә абыйның туенда булсын, үземнең туенда, энемнең, сеңлемнең туенда әтиебез безгә Коръән бүләк итте. Һәм әйтте, менә улларым диде, мин диде гомер буе туры юлны эзләдем диде. Һәм мин теләдем гомер буе сезгә диде менә күрсәтергә шушы юлны, менә шушылай барсагыз сез бәхетле буласыз дип әйтергә теләдем диде. Гомер буе эзләдем шушындый әйберне. Һәм миңа аны Аллаһ та бирде диде. Менә сезгә Коръән, һәм сез Коръән белән яшәсәгез,
Ул хадисләр дә инде бүләк итте. Коръән һәм хадисләр белән яшәсәгез, менә дин буенча инде яшәсәгез, сез бәхетле булырсыз дип безгә менә шушындый киңәшләрен бирде. Һәм менә шуңа күрә инде без әтиебезгә рәхмәтле, һәм хәзерге көндә дәген ул безнең киңәшчебез булып тора, ул безнең дугачыбыз булып тора. Инде радио тыңлаучыларга да әйтәсем килә, әти-әнинең дугасы кабул. Балалар әти-әни дугасы астында яшиләр. Шуңа күрә инде балаларның бурычы әти-әнинең дугасын алу, аларның ризалыгын алу. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһның ризалыгы әти-әни ризалыгында дип әйтә. Әти-әни синнән риза була икән, Аллаһ та синнән разый. Шуңа күрә менә бала кешенең бик зур җаваплылык әти-әнинең ризасын алу, менә аларны хөрмәтләү, тәрбияләү. Аллаһ Таала әтиебезгә, әниебезгә сәламәтлек бирсә иде, һәм хәерле, бәрәкәтле озын гомерләр насыйп итсә иде, аларның ризалыкларын алып яшәргә насыйп итсә иде инде. Бер бәйрәм белән генә кутладыгыз халыкны, дин кардәшләрегезне. Әмма ләкин бүген икенче зур бәйрәм бит әле. Җомга көне дә. Әйе, менә монда Ракыйб абый бик дөрес игътибарга юнәлттегез, чөнки бүген ике бәйрәм, бүген ике гаит дип әйтсәк була. Атналык гаит һәм еллык гаит. Әйе. Еллык гаит ул менә Рамазан гаите, ә атналык гаит ул җомга көне. Шуңа күрә менә җомга көне монда әле бәлки безне тыңлаучы дин кардәшләребезгә әйтәсем килә. Менә сез бүген гаиткә бардыгыз. Сез бүген чистарынып бардыгыз. Сез бүген пакланып бардыгыз. Мәчеткә килдегез. 2 рикагат намаз укыдыгыз. Гаит вагазын тыңладыгыз. Бер дәген мәшәкать тудыра таган гамәл түгел иде. 2 рикагат намаз уку авыр түгел. Бер 15 минут вагаз тыңлау авыр түгел. Киресенчә ул күңелне паклай, нурландыра. Менә гаит намазына килгән шикелле. Җомга намазына да барыйк. Чөнки җомга намазы гаит намазының өстенрәк. Чөнки әле гаит намазында бәхәс бар, ул фарызмы, сөннәтме дигән фикерләрдәге бар галимнәр арасында. Әмма ләкин җомга намазы ул бөтен галимнәр карашында ул фарыз гамәл булып тора. Һәм җомга намазын калдыру ул зур гөнаһ булып тора. Шуңа күрә хөрмәтле дин кардәшлем, әйтәсем килә сезгә, менә гаит намазына килгәнсең икән, әник җомга намазына бармыйсың. Чөнки гаит намазына чакыручы Аллаһ Тәгалә ул безне җомга намазына да чакыра. Һәм ул әйтә, эй иман китерүче бәндәләр, әгәр дә җомгага азан әйтелсә, бөтен эшегезне калдырып җомгага килегез, Аллаһны искә алырга килегез, һәм белсәгез, ул сезнең өчен хәерлерәк дип әйтә. Ягъни җомгага намазына килү ул хәерлерәк. Шуңа күрә ялкауланмыйча, мин ул кешеләрне белмим бит түгел, менә бит гаеткә килден. Анда да күп кичит кешеләр иде. Намаз укыдан, җомга намазы нәкъ шулай ук. Шуңа күрә менә шушы зур вазифа, зур фарыз Аллаһ Тәгалә безгә йөкләде. Һәм ул безгә яхшылык өчен, ул безне җәннәткә алып барсын өчен. Менә шушы ндый гамәл булды. Һәм инде менә кем әле ураза тоткан булсак, Рамазан аенда Аллаһның бит без фарзын үтәдек. Тагы бер фарзын үтик. Җомга намазына килик. Эшләребезне куеп торыйк. Иншалла Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирәчәк. Тормышыбызга бәрәкәт киләчәк. Һәм без инде дуга кылганда, балаларыбыз өчен дуга кылганда, дугаларыбыз кабул булачак. Шуңа күрә хөрмәтле дин кардәшләрем, менә монда инде апаларга да гына әйтәсем килә. Үзләребезнең ирләребезне җибәрик. Әзерләп җибәрик. Менә гаеткә әзерләп җибәргән шикелле, әйдә, җомга намазына да барып кайт. Аллаһның фарызын үтә дип, ирләребезне дә җомга намазына җибәрик. Менә кайбер радио тыңлаучылар уйларга мөмкин. Һәр гаит сайын ураза гаитеме, ул Курбан гаитеме, бу Ракыйб Гафар микрофон артында утыра. Бу бер вакытта да гаиткә җөрми икән дип әйтергә мөмкиннәр. Һәм ул чыннан да шулай. Шушы бәйрәм ул чын мәгънәсендә мине дежур иттерә һәм тапшыруда булырга тиеш, мин менә шушы эш урынында булырга тиеш. Мин күңелемне тынычландыра аламмы? Һич юк, менә шушындый тапшыру тәкъдим итәбез. Безне меңәрләгән 100 мең кеше тыңлый. Аллага шөкер, шуңа күрә бу минем гаитем дип үземне тынычландыра аламмы мин? Монда инде динебездә бар җәмәгать намазларын калдыру гозерләре бар. Шуңа күрә инде галимнәр әйтәләр, әгәр дә кеше менә алыштырга кешесе юк икән, калдыра алмый икән, кайберләр мәсәлән радар артында торалар. Шулай бит сезнең генә эш түгел, менә кеше ватан чигендә яки самолетларны каршы алып диспетчер булып хезмәт итә мисалы өчен. Төрле эшләр бар, анда ул китә алмый. Шундый чиракларда менә җәмәгать намазларын калдырырга рөхсәт ителә, яки мәсәлән кемдер авыру янында, авыруны карап тора, калдырырга кешесе юк ди мисалы өчен. Андый ханым берничә бер унлап дистәләгән аның исемлеге бар. Әлбәттә, әгәр дә алыштырырга кеше булса, алыштырырга тырышырга кирәк. Бәйрәмгә бару ул хәерле. Әмма ләкин инде андый чирак юк икән, ул вакытта инде синең гозерың була инде. Һәм
инде гаеттән инде менә әйләнеп кайткан икән безнең дин кардәшләребез, аларга әйтәсем килә, Рамазан ае тәмамланганнан соң безнең хәлләребез үзгәрмәсә иде. Менә без Рамазан аенда ничек тырышлык күрсәттек, яңадан дагын тырышсак идек. Һәм башка айда инде тырышмасында була дигән әйбер булырга тиеш түгел. Безнең Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюхал инсан иннека кадихун иля раббика кадхан фамулaqih." Эй адам баласы, син авырлык белән хезмәт кыласың, эшлисең дип әйтә. Гамәл кылабыз без. Һәм Аллаһ Раббың белән очрашачаксың ди. Шулай булгач, менә безнең тормышыбыз, аның ахыр нәтиҗәсе Аллаһ Раббыбыз белән очрашу. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Фa'буд раббака хатта я'тиякал яқин." Раббыңа гыйбадәт кыл, үлем килгәнчә хәлек дип әйтә. Ягъни беребезгә дәген менә әле сиңа гыйбадәт кылмаска турсам була, әле сиңа булай әйтсәм була. Әле гомер алда дип әйтергә ярамый. Балигъ булганнан соң инде безгә шушы зур йөк йөкләтелде. Менә Рамазан ае безнең өчен ул бер рухи азык алу айы булса, әмма ләкин Рамазаннан соң да безнең тормышыбыз дәвам итә. Рамазанның Раббысы Аллаһ Тәгалә башка айларның дагын Раббысы. Һәм ул безне күреп тора, белеп тора. Шуңа күрә Рамазан аенда без урза талганбыз икән. Рамазан аенда без таравих намазларына йөргә алганбыз икән. Рамазан аенда без фарыз намазларны укый алганбыз икән. Рамазаннан соң да ул фарыз. Рамазаннан соң дагын аның савабы кимеми, менә нәфил уразалар турында әйтеп киттем. Әле безнең нәфил намазлар турында, һәм аның нәфил намазларның иң саваплысы ул төнге намаз. Менә ул таравих намазы безне тәһаҗҗүд намазына, төнге намазга өйрәтте. Шуңа күрә кеше шушы намазларны калдырмаска тырышсын. Духа намазларын мәсәлән Рамазан аенда укып барган икән, дәвам итсен. Буларның берсенең дәген савабы кимеми. Киресенчә, әгәр дә кеше даимчилек кыла икән, ул бу Рамазан аеның кабуллыгына бер дәлил булып. Менә Рамазан беткәннән соң да синең күңелен